Мәскәүдә дусларың булмаса, аларны штабта табарсың. Очрашырбыз һәр чагда шулай. Татарлар бергә булуын. Татар штабы яшьләренең юбилее хәзер шуннан бик күркәм шундый эшләр эшли. Һәм менә анда инде шушы штаб яшьләрен туплап, иң беренче менә үзеңнең теге милләт буларак таныту. Һәм инде башка кавымнар арасында аны яхшы яктан күрсәтү. Аралар теге узарга ярамый. Бер-береңә хөрмәт итеп, менә шушындый алга таба да алар инде хәзер шуннан татар булуларын, татарның вәкиле һәм аннан булган инфасыннар иде, һәм башка халыклар арасында безнең милләтебезне инде алдынгы ак йөз белән нурлы итеп күрсәтсеннәр иде. Татарлар төрле өлкәләрдә тупланалар. Менә безгә нишләптер безне һәр вакытны бер кыйсага кертеп тотмакчы булалар. Бер генә татар конгрессы, бер генә татар журналы, бер генә татар газеты. Biz төрле өлкәләрдә һәрберебез оешырга тиеш. Һәм бер-беребездә теге ямсыз көндәшлек күрмәскә тиешбез. Без аннан үзебезгә көндәшлек булса, үсеш була. Бер-беребезне барлап, булар булай эшләр икән. Менә без булайрак эшләгәле, яисә biz булардан шуны ук яхшырак эшләгәле дип, менә шулай тупланып яшәргә булсын иде. Яшьләр туплансын иде. Алар арасыннан лидерлар үсеп чыгачак. Менә без шуңа өметләнәбез. Шуңа күрә без менә Мәскәү татар штабын аңа инде 25 ел була. Ул үзе бер буын үсеш буыны бар. Һәм менә шушының без эшләре дәвамлы булсын. Һәм тагын шундый буыннар алмашы булып, матур гына эшләп китсен иде. Без аңа уңышлар телибез. Киләчәге өметле һәм халкыбыз өчен шундый дәвамлы булсын иде. Татарстанда булсынмы, Россиядә булсынмы, дөньяда булсынмы, милли оешмалар бик күп. Һәм алар безнең һәрберсе кадерле. Biz кай вакытта әйтәбез теге төбәктә бер оешма бар, 2 оешма бар, 3 оешма бар булсын, 3 түгел 10 булсын. Һәркемнең үз өлеше. Һәркем әз генә булса да бу милли мәдәни хәрәкәткә өлеш кертә икән, без аңа рәхмәтле булырга тиеш. Әлеге оешмаларның берсе булган штабны да без юбилейн котлыйбыз. Аңа да киләчәктә дә милли мәдәният өлкәсендә зур уңышлар телибез. Şişme